Скажите, потому что не видно рук, если кто-то против. Все за. Патриотизм бухгалтерға бүтін билет бүгінгі бүгін тек тұрағында Бұл біздің еребіз, Башқұртстан Республикасы. Орахалар қайда язылған тип, ол біздің жүрегімізде язылған, тарихта язылған, ата-бабалардың қаны, рухы, тарихы менен. Шуға біз талап итергә тиешбез һәм итәсәк без. Өстә отырган агайлардың да, хатта чиновниктардың да улар иң беренче рәвештә башкорт телен белергә тиеш. Әгәр дә бүгенге көндә килеп Башкортстан Республикасының президенты башкорт теле мотлак рәвештә мәктәпләрдә укылмый икән, ул бигрәк тә дөрес түгел. Күптәр сыкмай, бәлки уйлыйлардыр, нигә кирәк ул дип. Әмма ләкин бүгенге көндә без ошо законлы рәвештә пикет тарафы менән гына Госдумала, чиновник агайларга, нидәргә без үзебезнең ризаһыдлыгыбызны белдерергә тиешбез. Бұл ризаһыдлык Өфөлә генә калырга тиеш түгел, райондарга, авылдарга. Әле бuna киләһе вакытта бер айдан каникулдар башланасак, һәр берегез авылда аңлату эшләре алып барырга тиешсез. Башкорт теле республикабызда мәктәпләрдә кайда гына булмаган, бигрәк тә инде министерстволарда, аппаратта, акъюртта, чиновниктар тарафынан иң беренче улар белергә тиеш. Әгәр дә без шуны талап итмәйбез икән, безнең телебез юкка сыгаса. Тел булмаһа, безнең илебез дә, халык та гомумән юкка сыгаса. Теле юктың иле юк. Теле юктың иле юк. Теле юктың иле юк. Зур рәхмәт. Әгәр дә без туган тел рәвешендә генә укысак, башкорт телен безнең республикала, бұл гарантия бирмәй, безнең республикаларга бөтен башкорт халкы үзенең туган телен өйрәнәсәк дип. Чөнки конституциялар шулай язылса ла, ләкин мәгариф турысындагы законда унда язылган туган телдә укытырга тик ата-әсәләрнең теләге буенча гына. Бұл авылдарда bunday mümkünçülük bulsa da tuğasında okutuğa. Ama kola mekteplерinde, küp kine mekteplerde administrasiya, ana şu ata-әсәләр karşı tip tuğan tilde okutmayı. Şuna göre bu bашкорт телен тик maksus rəvişdə okutup kına bizim bашкорт halkın tuğan tilini bildirib bular. Men dağı şunu aytır gitsem. Башкорт теле, дәүләт теле буларак яклауларга тиеш. Әгәр дә бу телдән укыту тукталса, бу булып кала безнең республикала эксперимент кына булыр. Чөнки 2005 елда ул закон кабул ителгәне, бөтен мәгариф системасында башкорт теле дәүләт теле буларак укытылырга тиеште. Башкорт Рәсәй өчен кирәк булган. Японнарга каршы порт артурда хугышырга, Наполеонга каршы әллә кайда Москва кырында хугышып ятырга, Кырымга барып хугышып Рәсәйдә яклап йөрергә кирәк. Хәзерге тарихта алып караганда, башкорт кирәк Рәсәй өчен. Чечняга барып үлеп, улларын атайлар, инәйләр үтереп яталарында Чечняга барып, Афганистанга барып бару өчен әллә кайда хурамаган җиргә, көтмәгән җиргә барып, ниндәй задачалар решайтып алар, ниндәй цель решайтып йөрендәр алар бездә. Вот шуның өчен кирәк башкорт егетләре кырылуы Рәсәй өчен кирәк. После принятия закона в ряде республик была успешно выстроена система обучения второму государственному языку и другим региональным. Согласно Международной конвенции о ликвидации всех форм расовой дискриминации, государство, участник об языке. 9 февраля 2007 года Российской Федерации 2015 года Государственная Дума приняла в первом чтении законопроект об 2007 года о внесении изменений в закон Российской Федерации. От Башкир сегодня выступили 3 организации. Это Кукбуре, Актамыр и Совет Аксакалов башкирских объединений, башкирских общественных объединений. В Казани тоже выступили 3 организации. Это в первую очередь, конечно, Азатлык, с кем мы сотрудничаем. Изучение образования, государственных и специальных образовательных учреждений, тем самым граждан